Икмәк булса бар да була. Ә ул бүген икмәк җитештерә. Әтисенең кәсебе. 13 яшендә кулына гитарасын алып беренче җырын иҗат иткән. Үзен композиторга санамый ул, ләкин ул язган җырлар иң популярлары. Серләрен дә ачарга яратмый икән. Ә бүген ничек булыр? Җавап ачыктан ачык әңгәмәдә. Рәхим итегез. Битлекләр салынды. Бездә бүген кунакта Татарстанның атказанган артисты, беренче номерлы композитор, мин бу сүздән курыкмыйм, Айдар әфәнде Тимербаев. Хәерле көн, Айдар әфәнде. Хәерле көннәр, Ильяс. Сез менә бар яктан да талантлы, бар ягызда килгән композитор, автор, башкаручы, әле тагын үзегез эшмәкәр дә икән. Уңышлы гына бүгенге көндә сезнең туган авылыгызда икмәк пешерү йортыгыз үз эшен алып бара. Ничек барсына да өлгерергә, шушындый матур икмәкләрне пешерергә? Ул уңыш беренче чиратта сезнең шушы хезмәт яратуыгызга бәйлеме? Бу ипигә килгәндә, минем әтием райпо системасында булганда, ул пекарня. 35 ел буе җитәкләде минем әти. Бу әтием бу пекарняны. Мин инде үзем шул пекарняда үстем дисәм дә була, гел әти янында бит шулай. Шуннан әти лаеклы ялга чыгып киткәч, бер 10 елдан соң аны яптылар. Ничектер мин дус егетем белән уйлаштык та, ул әйтте инде, менә сүтергә җыйналар дип инде. Миңа ничектер әллә ничек булып китте, сүттерәс килми бит. Туктар, мин әйтәм, алынып карыйк әле моңа дип, шулай шуннан соң башланды инде. Күңелгә бик авыр булды бу вакытта. Авыр да, аннан соң безнең бит инде заманда шуңа туры килде. Бөтен кеше ниндидер бизнеска кирип китә торган, ниндидер шундый шалкылдырак ел бит инде. Шуңа күрә менә мин ипигә алындым инде. Димәк, заман хәл итте бу эшне. Заман дисәк тә була, шул әтинең эшләгәннәрдәдер инде. Аннан соң үзем төрле өлкәләрдә дә сынап караган идем. Барыбер ниндидер бер төплеш кирәк бит, шуңа күрә шулай дип тотындык. Шуннан да бу Айдар әфәнде төпле кәсеп, бу икмәкләр зур байлык. Буларга карап бүгенге көндә нәрсә турында уйлыйсыз? Беренчедән, халыкны тәмле ипи белән, сыйфатлы ипи белән тәэмин итү беренче төп максат булып тора инде. Икенчесе, әлбәттә, ул бизнес инде. Шөкер, алар минем бар дигән шундый уй бармы? Чөнки бит булды шундый заманнар, әби бабайларыбыздан ишетеп беләбез. Ятканда да, торганда да Аллага шөкер дип. Аллага шөкер. Бала чакта зур хыяллар белән янгансыз. Шуларның берсе зур агач йорт төзү булган. Һәм сез аны төзегәнсез бугай. Мин авылда төзеп куйдым. Менә әле быел, Алла бирсә, шунда күченербез дип торам. Төп йортны югалтмас өчен монысы Казан янында салырбыз дип уйлаган идем. Аннан соң уйладым да, мин әйтәм, юк. Авылда төп йортны, төп нигезне бетергә ярамый дип, шунда салдык инде. Туган авылда үз йортыңны салу күңелгә дә ниндидер бер тынычлык истейдер. Рәхәт. Ул туган нигезне югалтмаска кирәк. Туган нигезне сакларга, чөнки без анда туып, уйнап үскән бит инде. Менә мин беләм, кайбер кешеләрне шул нигезләрен сатып китәләр дә, аннан соң җылап йөриләр. Менә шундый бар минем примерым. Шушы йорт, ул беренче чиратта нәрсә өчен? Ул әти-әниеңгә хөрмәтме? Туган авылыңа яратумы? Әллә инде балача хыялын тормышка ашырып, шуның белән шул вәссәламмы? Шуның белән шул вәссәлам түгел, ул бик зур әйбер хыялын тормышка ашыру. Аннан соң әлбәттә минем әнием шунда яши бит. Әнине барыбер инде яхшы йортта, инде әнигә 80 яшь тулды, Аллага шөкер. Ул биш вакыт намазда. Шуңа күрә бөтен мөмкинлекләре булган өйдә яшәдәс килә. Хәзер бер инде хыялыгыз калдымы инде бу? Балача хыялын тормышка ашыргач. Айдар әфәнде. Мин гел хыяллар белән яшим. Хыялсыз бит яшәү ул әллә ничек. Шулай. Менә минем хыял инде безнең элек авылда мин яшь вакытта без анда шунда эшләп үстек инде, яшелчә бакчасы бар иде. Совхозныкы инде ул. Анда кыярлар, помидорлар, кәбестәләр, кишерләр, бөтен нәрсә үсә иде инде. Шундый зур. Хәзер ул ташландык хәлдә. Анда бөтенләй агачлар басып бетергән аны. Шундый. Анда бәләкәй генә күле дә бар яның. Шунда су септирә торган инде. Менә мин шундый хыял белән янып яшим.
Инде мин ул җирне хусусилаштырдым. Шәхси җирем булып шутлана минем. Хәзер анда 13 гектардан артык җир. Менә шунда хәзер быел Алла бирсә күл төзи башлыйбыз августта. 365 метр озынлыкка, 85 метр киңлеккә, 60 метр киңлектәге җирләр дә бар. Менә шунда балык та җибәрергә Алла бирсә. Аннан соң инде Виктория да үстергә. Җиләк җимеш бакчасы. Җәннәт бакчасы хыялы була түгелме бу? Белмим, Алла бирсә барып чыгырга ашаган. Айдар әфәнде, бу бар авыл халкы өчен булачакмы? Әлбәттә, әлбәттә. Шушы туган авылыгыз турында сүз кергән икән, балачак еллар искә төшә. Анда бит сезнең беренче җырыгыз да бар. 7-8 сыйныф, гитара кулга алынып, беренче җыр язылган. Иң беренче бәяләүчеләр сезнең дус иш малайларыгыз. Бу җыр әле истәме? Юк, ул җыр ул берәү генә түгел, мин язгалыйм, күп язайм инде. Берничә Язам да кешегә күрсәтмим. Теге җүләрмәләсин дип әйтерләр шикелле. Шәйләрдә чатырыга сез сөйләгез. Рәхмәт. Әйдә, мин сезгә Ничек инде мин Айдар җыр яза дип инде. Ул бит инде йөрисең теге. Мин ялайдым кемнәргә күрсәтергә. Шунда бер-ике дус малайга гына җырлап күрсәтәйм. Менә шунда җыр өйрәндем әллә кем җырлый дигән булып теге. Үземнеке дип әйтеп түгел инде. Шул институтка хәтле язгаладым, но беркемгә дә күрсәтмәдем. Бүген шушы тапшыруда беренче җырыгызны башкарып китә алмассызмы безнең тамашачыларыбыз өчен? Сез аны хәтерлисез дип беләбез. Мин аны сүзләрне хәтерләп торам инде. Шулаймы? Нәрсә турында иде бу җыр? Гафу итмә дигән җыр иде ул. Мәхәббәт? Мәхәббәт турында. Мин аны беренче курста яздым, укыганда. Аны Равил Харисов ишетеп алганда, мин изләп тапты институтта укыганда инде. Зинһар өчен җырлыйм әле шул җырны дип. Шул иң беренче җырны Равил Харисов башкарды. Сез менә шушы хәлне сөйләдегез дә, шундый сорау бирәсем килә. Равил Харисов, Татарстанның халык артисты, яшь егетне эзләп таба, җырын алу өчен. Моннан соң сез чын уңышка ышанып яшисезме? Оннан соң гына түгел инде уңышлар булып та тора инде, булмый да тора шунда. Аллага шөкер дип яшибез. Белмим ничек дип әйтергә бу сорауга. Кара белән акны ничек җиңәсез? Яхшылыкка омтылып. Яхшылыкка һәм куйган максатка барып ирешергә ничек булса да. Кыен чакларда беренче чиратта нинди киңәш бирер идегез кешеләргә? Сабырлык, түземлек. Карадан соң барыбер ак булачак. Шуның өчен түзем булсаң, сабыр булсаң, барсы да әйбәт була диyorum. Әлбәттә, беренче чиратта түземлек, сабырлык, кырыгыз әле. Тырышлык, әлбәттә. Тырышлык билгеле. Сезне заказга җырлар язмый диләр. Бу сезнең принципме? Мин яза алмыйм, принцип кына түгел, яза алмыйм алай. Ул минем алай ничектер тырышып караган бар, ул барыбер каяндыр килмәсә, нәрсәгәдер ошаган була, ул үзең ничектер көчләп алай итеп барып чыкмыйм. Мин шуңа күрә яратмыйм алай. Инде менә язганда ничектер уже килә бит язып утырам. Чамалыйм шул вакытта, бу Рифатка бара, Ризатларга, Мансакая, Салаватка, Вадимга, ансын уже кемгә икәнен беләм. Мәсәлән, мин сездән Айдар абый, зинһар дип, теге Шрек мультфильмындагы пси күзләре белән сорасам, сез миңа да язып бирмәячәксезме? Шрек мультфильмын караганым юк минем. Нинди күзләр белән сораганымны белмим. Ләкин миңа бик күп мөрәҗәгать иттеләр, җырлар сорап. Мин алай бик язмаска тырышам, язмаска түгел инде. Җырларны бирергә тырышам. Үземнең иҗатташ дусларым бар минем. Анда инде Илсия Бәдретдинова, Рифат Зарипов, Ризат Зиннер Рамазановлар, Алсу Фазлыевлар, Алмаз Мирзаянов, Вадим Захаров. Шул тирәдәрәк күбрәк шулар белән инде Салават абыйга инде. Салават абый минем 16 җырымны җырлый бүгенге көндә. Менә шулар беләнрәк инде. Ландыш Нигъмәтҗанова инде. Булай кичектән сораганнар, ул бирәсең дә җырны, ул юкка чыга. Баланы бит инде менә
өзіңнің бала шекеле бит ул өзің. Баланы бит өстерәсе килә, матур итеп киендерәсе килә, кеше итәсе килә, нидер яхшы эшләргә урнаштырасы килә. Нидер аның уңышларына сөйнәсе килә, шулай бит инде. Җырда шулай ук. Менә бирдең икән аны чыгарырга, халыкка ишетелсен. Ул бер генә кеше каядыр гына җырлап кызык түгел бит инде. Язабыз бит, халык өчен эшләбез бит. Шуның өчен менә дөрес җавап бирдем икән. Әлбәттә дөрес. Җырларыгыз сезне җиңүләргә ирешә. Соңгы 2 елда рәсми мәгълүматлар буенча Айдар Тимербаевның 31 җыры төрле җыр премияләренә ия булган. Соңгы 3 елда 50-дән артык. Инде бу Сез күрсәткеч артты. башкириларны шутламагансыздыр. Афәрин. Менә бу иҗат көче, аның нәтиҗәләрен арттырырга әле тагын көч бармы Айдар Тимербаевта? Аны бер Аллаһ Тәгалә генә белән, миннән тормый инде ул. Миндә бар, шулай дип, алай дип әйтеп утырасы килми, масаеп барсы да Аллаһ Тәгаләдән тора. Илһам килсә, миңа аны язу авыр түгел, өстән килсә. Кайдан табасыз илһамны? Илһамны мин күбрәк шигырьләр укырга яратам. Мин шигырьгә гашыйк булсам, ул теге җыр тексты булмаса да, шигырьме ул ничек булса да менә аңа килеп чыга инде үзеннән-үзе. Нинди шигырьгә гашыйк булганыгызны беләм. 200-дән артык җыр, 200-дән артык Айдар Минхаҗев белән тандемда язылган. Аны сүзләре шулай җиңелме Айдар әфәнденең? Әллә ике Айдар бер-берсен аңлап, җиңел генә шундый иҗат дуеты тудырдылармы? Айдар Минхаҗев белән без инде 90-нчы еллардан бирле таныш дуслар. Ул әле Айфараны төзегән вакытлардан ук. Ул бит инде Айфараны төзегән җегет. Айфараның айы Айдар Минхаҗевныкы. Айдар, Рашид, Фәнис, алар куркаш егетләре. Шул еллардан бирле таныш. Яи миңа аның бик ошый, ул шигырьләр түгел, җыр текстлары яза бит инде. Менә иң якын күңелгә якын шул да Айдар Минхаҗевтың җыр текстлары буенча. Шигырь түгел, җыр текстлары буенча. Менә ул сезгә сүзен язып җибәрәсез, аны бер кат укып чыгасыз. Нинди хис уйлар туа? Аха, булды язам, шады бу миңа. Шулай. Ул алдыңда яздың түгел инде бөтенсе дә. Кайберсе ошый менә бик каты шаганын әйтәм, теге утырдасың да сразу язып та куясың. Теге шундый ошый менә үзеннән-үзе килә ул. Теге шигырь әллә үзе тартып чыгара шунда каяндыр моң менә шундый. Шул шигырьләр арасында 100 тапкыр укыган булырга мәгълүм, ләкин язылмаган. Күңел күзе ничектер күреп бетерми. Кайчандыр бер вакыт аласың да бөтешен ничек күрмәгән мин шул язылып та тора алмый теге. Аны аңлатып булмый, төрле вакытта төрлечә инде. Сезнең җырларны бик күп җырчылар башкара. Иң популярлары бит әле. Берәр кайчан шушы турыда хыяллана ала идем Айдар Тимербаев. Бик авыр килдеме бу уңыш? Бу турыда әлбәттә хыялланайм. Ул вакытта Салават абыйлар бит инде, Зәйнәп, Зөфәрләр, Хания апа Фәрхиләр, аннан соң Гүзәл Уразовлар теге чыккан вакыт бер вакыт булды бит шундый шалкан менә. Дулкын шалкан булды. Шул вакытта мин бит бер бот ташлап та торган идем. Ташлап түгел, мин язгалыйм, күрсәтмим анда. Миңа бит бу җырны шулай сораулар, хәзер шулай бүтән кеше җыр сорау, урысча әйтеп әйткәндә генә сразу гына килмәде инде. Мин кайбер җырчыларга җибәрәм, я дискны бирәм инде. Тыңладыңмы әле? Юк әле тыңламаган, 1-3-4 көн йөргән, может тыңламаган. И ул миндәге теге үтерә минлекне нәрсәне шул ашый торган әйбер инде. Менә кеше җавап бирмичә, шулай итеп бирәм, анда монсына күрсәтәм тегесенә. Юк әле карамаган, шулай. Яннан менә шуннанрак мин туктап тордым инде, вообще. Язам да күрсәтмим, шулай итеп. Монда хәрге популяр җырчылар башкаруында диге, бөтенсе дигәч, минем аларның күбесендә үземнең дә өлешем бар, аларны күтәрүдә. Рифат минем менә 40-тан артык җырны җырлый, Зарипов. Рифат Зарипов. Зинерларның 100-дән артты булган инде. Зинер белән Ризат Рамазановның инде. Илсиядә дә 20-дән артык җыр Бәдретдинова да. Вадим Захаров та 15-16лап. Мин барыбер теге популяр җырчылар гына җырлый дип үземнең дә өлеш бардыр дип әйтәм, аларны популярлаштыруда. Шуңа күрә хәзер Аллага шөкер шундый читен моментларны узылды инде. Бик читен вакытлар булган инде. Менә күңелгә авыр шундый теге.
Шушыларны җиңеп чыга алуыгыз белән сез Айдар әфәнде бүгенге шәхестә инде. Афәрин. Рәхмәт. Айдар Тимербаев чыннан да булачак тормыш иптәшенә бер күрүдә гашыйк булганмы? Моннан 10 ел элек аның белән нинди куркыныч хәл булган? Һәм ни өчен Зәйнәп Фәрхетдинова Айдар Тимербаевның җырларын башкармый? Булар барса да кыска вакытлы рекламадан соң безнең белән калыгыз. Тапшыруыбызның икенче өлешен башлап җибәрәбез. Исегезгә төшерәм, бездә бүген Татарстанның атказанган артисты Айдар әфәнде Тимербаев. Айдар абый, менә инде сез белемегез буенча театр режиссеры. Күпләр уйламас. Нигә режиссерлык сәхнәсен яуларга уйламады икән Айдар әфәнде? Ул вакытта мин институт тәмамлаган вакытта бит шундый шаукымлы чор иде. Анда бөтен эш бетә, бөтен җирдә ябыла, анда театрларда аксый гына бара торган шундый. Гаиләне барырга кирәк, мин укып торырга әйләнештек. Шуңа күрә мин үземне бизнес өлкәсендә сынап карарга булдым һәм ИП дип әйтим инде, индивидуальный предприниматель булып ачып, шулай эшли башлаган идем. Шуңа күрә эшмәкәр. Режиссер бүген эшмәкәр булып куйды. Ну, режиссер дигәннән дә мин бик теләп, яратып укыган һөнәр түгел ул минем теге. Мин укыдым, әйбәт укыдым. Ләкин мин гел шул оркестровый егетләр, кызлар янында идем. Гел инструментлар, я рояль артында, я нәрсә, я икенче, өченче курсларда без үзебезнең группаны төзеп, кемгә юмор, кемгә җыр дигән исем астында чыгып китә идек. Институтның УАЗиге бар иде, Буханка. Шунда тиялеп, институтның аппаратурасы белән төрле авылларга, районнарга концерт белән җөрик. Мин ул вакытта инде үземнең җырларымны туплаган идем, үзем җырлардан торган инде. Айгөл Бариева тоже безнең белән укыган иде. Сагындырамы бу чаклар? Яшьлек сагындыра. Әтеге җитмәүлек бит инде барыбер студент вакытта бит. Менә шул яшьлеккә хәзерге мөмкинлек белән шул яшьлеккә кайтырым әлбәттә. Кайтырга теләк бар яшьлеккә. Мөмкин хәл түгел бит, хыялланып утырып. Менә хыялланган килеш тагын бер хыялланып алыйк әле. Әгәр дә сезгә бер танылган театрдан сәхнә әсәрен сәхнәгә кую буенча тәкъдим килсә, ризалашыр идеме режиссер Тимербаев? Юк, мин үземне режиссер дип әйтә алмыйм, чөнки мин бер тапкыр режиссер булып эшләгәнем юк. Анда каядыр укылган бөтен онытылып бетә инде күбесе. Шуңа күрә мин режиссер да түгел, мин Шулай да режиссерга укыдым гына. заманча Галия Бануга музыкада яза алмас идегезме? Әйтә алмыйм. Язып бар әле. карарга кирәк. Өмет бар. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Моннан 10 еллар элек сезнең белән куркыныч хәл була. Тәнегезнең зур өлеше пешә. Шушы сынау сезгә нәрсә өчен бирелде? Айдар абый, уйлап караганыгыз бармы хәзер? Шушы еллар узгач бу турыда. Моннан 10 еллап элек мин бер дус егетемнең кадрын төзегәндә эшчеләр алып барган идем шунда. Шунда зур бочка куйганнар да иченә сумала тутырганнар инде. Кайнап утыра ул зур 200 литрлы гына түгел, артыграк.
Аның бер ягын кирпичкә утыртканнар, бер ягы агач әйбердә. Мин әйтәм, егетләр хәр авасыз бит, пешәсез бит. Нитәсез, анда зур мондай перчаткалар киеп. Кидем дә әйтем дә әйтәм, итик. Барып та җитә алмадым, алды минем искә ул. Bütün мондай зур перчатки эшкә кирип тулды, кулларга шытыр яна bütün. Монда да минем бар әле ул. Монда тәннәрдә дә, аякларда да теге. Минем аяктан алып куйдылар менә бу кулда тиреләрне менә бу төште. Монда хәтле янган, чөнки итенә хәтле янган иде. Ул шундый авыр прям. Әйтә тәфсиләп тә булмый. Нәрсә өчен икәнен белмим. Аллаһ Тәгалә бирә бит инде бар нәрсәмдә. Нәрсә өчендер булгандыр инде. Алай кешегә начарлык эшләгән шикелле дә түгел. Мин әйтәм, әти-әниләр, балалар бит инде. Аннан соң иң беренче теге Аллаһ Тәгалә әйткән бит. Үз-үзеңә кул салырга ярамый. Ул нәкъ башка кешене үтергән шикелле буласың. Зур гөнаһ. Ул Аллаһ Тәгаләнең әйткәннәреннән дә инде менә шулай түзеп, нитеп 2 ай ярым яттым я, әле ул 1-2 елга сузылданым теге. Авыртулар, нитүләр инде. Хәзер Аллаһка шөкер. Әйдәгез, тагын бер күңелле темага кайтыйк әле. Әлбәттә, бик авыр булды бу өлешебез. Ләкин сез бит беренче чиратта сәхнә йолдызы да, автор башкаручы. Ләкин соңгы елларда сезне продюсер буларак та белә башладылар. Продюсер, сезнең өчен яңа һөнәр. Монда сезнең өчен чын үрнәк ала торган шәхесләр бармы? Бу эшкә сез ни өчен алындыгыз? Акча эшләү юлы беләнме? Юк, Ризат Рамазанов миңа килде дә, Айдар мин сабадан, шулай инде сөйләшеп киттек. Ул бик яхшы, шундый егет инде. Шикерсез егет. Әйе, шундый ошады инде ул миңа. Аралаша башладык. Айдар менә җырларга, шулай безнең юмор төркемебез бар. Дип инде. Мин моңа 1-2 җыр биреп карадым инде. Мин әйтәм, булдыра алмыйсың син. Мен йөри торган кызын да беләм, Зинярны да инде. Әйтәм, Зиньяра җырлыймы дип инде, җырлый инде. Әйтәм, сезне дуэт итеп чыгарабыз. Шулай итеп башта бул үземә генә дигән җыр язып бирдем мин аларга. Матур итеп төшерделәр дә, клипта төшердек инде аннан соң. Шуннан китте инде, аннан соң мин үземә дә кызык була башлады. Мин әйтәм, мин әйтәләр, нәрсәгә аларга язасың? Барып булачак түгел бит, булачак түгел. Мин әйтәм, менә 1 елдан күресез мидәм, 1 елдан. Җырчыларга да ниләргә 1 елдан. И менә 1 ел эчендә без алар белән минем үземә кызык иде. Менә продюсер дигәннән кемдер ойлый бит инде. Анда тыга да, аннан соң Акча алды. акча алып, шулай бит инде. Мин безнең вообще акча бернинди кагылыш юк монда бөтенләй. Мин продюсер буларак дип алардан бер тиен акча да әйтмәм. Миңа үземә кызык иде. Шул өлкәдә үземне сынап карарга. Һәм аларны да җегетләр бөтенсен әйтәм. Менә 1 ел көтеп торыгыз, карарбыз. Сезгә күрсәтсәк, Күрәзәк түгел. Күрәзәк түгел инде. Юк, барыбер. Алар да бар. Бар бит аларда. Ышкын да бар инде. киңәшләр ниндирәк иде бу укучыларыгызга? Хәзер бит артистлар үзегез беләсез. Киңәшләр менә шул, гади булырга, иң беренче гади булырга, һәрбер кеше белән сөйләшергә, авызын җырып сөйләшергә, борын күтәрелеп китмәскә тиеш. Ул бит әле күтәрелеп ала кисәк кенә күтәрелеп киткәч, бөтен җирдән игътибар була башлагач, борында күтәрелеп китә ул. Ул бөтен кешедә дә шулай. Ул Йолдыз шире. Әйе, йолдыз шире булып ала. Ул аларда да бераз булып алды инде. Алар гына читтә түгел. Ләкин минем алда түгел. Бераз мин аларга әйтәм. Гади булыгыз, гади бул. Сәхнә артында фотога төшергә килсәләр дә, концерттан соң ахыргы кешегә хәтле авызыгызны җырып төшеп итегез дип. Гади булырга дип. Ул аларга гына түгел, бөтен кешегә дә, бөтен артистка да шулай булырга тиеш. Әллә кем булып йөрергә ярамый. Аллаһ Тәгалә бөтен кешене тигез итеп яраткан, шуңа күрә гади булырга кирәк. Сез зур профессор Айдар әфәнде, мин сезне тыңлап киңәшләрегез алтын. Юк инде. Сезнең бит шәхси тормышыгыз да бик бай, гаиләгез бар, 2 улыгыз бүгенге көндә үсеп киләләр. Тормыш иптәшегез Гөлнара ханымны бер караштан мәхәббәт белән сөеп алгансыз. Әле шул кичне озатып та куйгансыз өенә кадәр. Бу мәхәббәт бүгенге көнгә кадәр аның ялкыны сүнмиме? Юк, сүнми. Мин беренче мәхәббәт дигәч бөтенләй ышанмыйм да андый нәрсәгә. Сөйлиләр бит инде. Кешедән ишетеп китапларда гына. Әйе. Менә минем нәкъ шулай булды. Минем дебют концертым булган иде. Ленинский мемориал иде ул элек.
Biz анда пятачоклар була яш вакытта biz шунда атна сайын җыелышып авылдан килгән кызлар, җегетләр, шәһәрләр дә килә инде. Мен анда җырлаштыргалый инде дискотекаларда инде. Шуның бәләкәйрәк бер залы бар, шунда минем дебют концерт булган иде. Һәм ул шунда миңа чәчәк алып менгән. Мин аны бер күрдә гашыйк булдым чынлап. Бүгенге көндә дә яратам. Без Аллага шөкер бик яхшы яшибез. Мәхәббәт нинди була ул, Айдар әфәнде? Ничек аны әйтеп булмый бит инде нинди икән. Һәр көнне күрәсе килеп торамы, өйгә кайтасы килеп торамы? Шул кадәр еллардан соң да ярату саклана. Әйтәләр, мине бер дустым ышандырды, дөресен әйтим. Мәхәббәт Ильяска алмый. Кала хөрмәт кенә. Ышан шуңа. Хәзер сез миңа менә киресен дәлиллисез. Юк инде. Әйдәгез аңлатыгыз хәзер миңа мәхәббәтне. Юк, ул элеккеге шикелле үк түгел, менә элеккеге егет белән кыз вакытындагы шикелле алай итеп ашкынып тормыйсың, ләкин мин бит менә пекарня авылда булгач авылга да кайткалыйм, 1-2 көнгә дә кайткалыйм авылга. Шуңа күрә анда уже 1-2 көн күрмәсәң уже сагындыра инде менә. Элеккеге яшь вакыттагы шикелле сагынасың уже сагынып. Һәр яшьнең үз матурлыгы. Шулай бит Айдар. Шулай, ләкин мәхәббәт бетә дигән сүз дөрес түгел. Сезнең шундый бер сүзегез бар иҗатыгызда. Барлык җырчылар да мин теләгән җырчылар, җырларымны башкара. Ләкин бер җырчы бар. Мин теләп тә җырымны башкармый. Ул Зәйнәп Фәрхетдинова. Мин әйтмәдем бит сиңа алай дип. Бер интервьюгызда шундый сүз бар. Алай. Нигә, ничек уйлыйсыз? Нигә Зәйнәп апа башкармый? Беренчедән, Зәйнәп апа ул минем өчен чит кеше түгел, без аның белән бик якын мөнәсәбәттә дусларча инде теге Зөфәр абыйлар да, чөнки алар минем абый белән, минем абый да шул ук институтта укыды. Зөфәрләр, Зәйнәпләр белән бергә алар туйга да кайттылар, улар да кайтып йөрделәр. Мин мәктәптә укыганда ук беләм инде аларны. Алар студент иде ул вакытта. Шуңа күрә нәрсә өчендер җырламау түгел, ничектер без Зәйнәп апа бит ул мин менән бик яратам җырлауын. Ул бит шикарный җырлый бит. Мин дә шулай. Мин дә шулай. Зәйнәп апаны Гүзәл Уразова мин мәктәптән менә хатын-кызлар арасында. Ничектер мин җибәреп карам, алар миннән алдылар да инде җырлар. Ничектер Зөфәр абый гына җырлады бер табибларга багышланган җырны. Зәйнәп апага хайран җырлар күрсәттем. Башта ошаткан шикелле, аннан соң туй яздырмыйлар шунда. Ничектер шулай нинди. Шулай булды. Булай без дуслар. Дуслар. Менә бит инде хәзер Зәйнәп апа соңгы елларда барлык заманда тенденцияларына туры килеп, яңа образда пәйда булды. Тагын да яшь Зәйнәп апа. Ничек уйлыйсыз? Зәйнәп Фәрхетдиновага туры килә торган җыр ул Айдар Тимербаев тарафыннан нинди булырга тиеш? Һәм сез аны яза алачаксызмы алга таба? Менә бу сорауга мин җавапны белгән булсам, күптән шуны язып, аңа барып биргән булам. Инде йөрергә тиеш икәнен белгән булсам. Әле без бу тарихның матур финалына бик өметләнеп калабыз, Айдар әфәнде. Алла бирсә, Алла бирсә. Сез инде менә шулай җырлар язасыз. Беренче номерлы композитор бу мөмкиндә. Юк, менә беренче номерлы түгел инде. Алай дип әйтмәгез. Килешмисез. Юк. Фирзә абыйлар бар, Альфред абыйлар бар. Күп җегетләр күп бар андый. Сезнең вакытыгыз җитте түгелме? Нәрсәгә ул? Бүген татар сәхнәсендә композиторлык мәктәбендә сезнең вакытыгыз җитте сыман. Мин бит композитор түгел. Менә сораудан яхшыланып турыда. Нишләп сез үзегезне композиторга санамыйсыз, Айдар абый? Чөнки мин бөек әсәрләр язмыйм, симфониялар, анда операларга нәрсәләр. Шуңа күрә аларны яза торган бөек композиторлар арасында, Чайковскийлар арасында, Чайковский да композитор. Мин дә композитор дип утырып булмый бит. Мин композиторлыкка укымадым, махсус белемем юк. Мин үземә теләгән эшне башкарам, минем хобби, шуннан рәхәтлек алам, халыкка ошый. Шуның өчен мин шуның белән шөгыльләнәм. Нишләп соң сез әллә перфекционизмы? Идеалга гына омтылып яши торган. Нишләп үзегезне кем буласың? Айдар Тимербаев композитор булмаса, бүгенге татар җыр сәнгатендә композитор. Шулай дип сорыйсы килә. Килер язучы. Белмим, менә ничек дип атарга да белмим. Менә бит инде җырларны җырлыйлар, ошаталар. Ничек атасагыз да атарсыз. Менә шуның белән миңа рәхәт, мин язганда да рәхәтлек алам, халыкка ошагач та рәхәтлек алам. Сез дә бүген шундый рәхәт әңгәмә алып барасыз. Җанлы, күңелле әңгәмә, ләкин соңгы сорауыбыз да килеп җитте, Айдар әфәнде. Финал сорау ул шундый. Ул бераз гына биремле булыр. Үзегезгә бүген читтән карап торып, нинди киңәш бирер идегез? Теләк теләр идегез? Киңәш бирер идем, ялкау булма.
Ялкауланасың. Ялкауланам икән ди. Ялкауланам инде. Хәер, балык тотырга әйләштем. Мен башта кешене әйтәм, вакыт уздырып бириләр инде, ничек туймый бу кеше, шулай дип уйлыйм. Бер дуслар кайтты да, Рифатлар, Ризатлар бүтүн кайттылар бит, Бәдретдиновлар менә күптән түгелгә миндә кунакта булып киттеләр. Шунда балык тоттык, теләкте дә менә гар. Авылда вакытта көн сайын балыкка бара башладым. Менә әз генә вакыт булдымы шунда балыкта. Караңгы булганчы. Мен әйтәм, бу вакыт эчендә мин күпме җыр язган булар идем, утырган булсам. Юк, менә шул. Шул әйтәрем, ялкау булма, давай. Ялкау булма, эшлә. Һәм иң зурысы инде саулык, сәламәтлек теләр идем үземә. Чынлап Якындарымның, үзебезнең барыбызның. Матур дөньяда исән сау булып, әле сезнең яңа иҗат җимешләребезне тыңлап, шушындый матур әңгәмәләр оештырып яшәргә насыйп булсын безгә. Амин, бик зур рәхмәт. Рәхмәт шушы тапшыруга вакыт табып килгәнегез өчен. Без сезне бик яраттык. Шушы матур әңгәмәбез әле алга таба да дәвам итсен иде. Рәхмәт бик зур. Сау булашабыз, Айдар әфәнде. Сау булыгыз, бик зур рәхмәт барыгызга да. I just fade away. Feel it. Fade I away. feel it. I Fade feel it. away, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull I up, feel it. I love I wanna, I'm I tryna. feel it. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a feel little. it. Your love is fading. I feel. Тапшыруның партнеры мәркәзебезнең нәкъ үзәгендә урнашкан Апарт Hotel отеле. Онытмагыз, сезнең Казан уртасында үз өегез бар. Бүген Айдар Тимербаев битлеген салды. Барлык серләрен ачты кебек инде. Башкаларын калдырмады. Киләсе серләр дуслар киләсе очрашуда булыр. Ә бүгенгә сау булыгыз.